Фәридә онлайн тәкъдим итә. Ташбака әкияте. Ташбаканың карчыгы чакыра кунак. Бик шәп бәлеш пешереп, сыйларга уйлап. Тик ул бәлеш ясарга тотыным дисә, чүпрәсе беткәнлеге исенә төшә. Уята ул шуннан соң үзенең картын. Җитәр, ди. Мич башында күп аунап яттың. Тор да тизрәк кибеткә йөгереп барып кайт. Миңа бәлеш ясарга чүпрә алып кайт. Йокысыннан Ташбака көчкә уяна. Үзе уа күзләрен һәм мыгырдана. Беләсең бит, карчык, ди. Бер кайчан да мин малай шалай шикелле йөгереп йөрмим. Инде кирәк икән барып кайтырга, анысы мин булдырам. Тик ашыктырма. Кабаланмый эшләргә кирәк һәр эшне. Ашка пешкән диләр бит, ашыккан кешене. Шулай дип сөйләнеп, төшеп җиткәнче, өстен башын акрынлап киенеп беткәнче, сизелмичә 1 сәгать үтеп тә китә. Карчыгы ашыга, сабыры бетә. Тагын нәрсә кыймылдый, һей, бу имгәк, ди. Вакыт бик аз калды бит, булчы тизрәк, ди. Кирәк бәлеш ясарга, ягарга мичкә, булай да бит эшем бик күп, өлгерәм көчкә. Китермәле, ди ире, юкка ашуны. Югалган бит билбавым, эзлимиш шуны. Икәү эзләп тапканчы, аның билбавын үтеп тә китә, сизелми 1 сәгать тагын. Билбау урап биленә, күтәреп яка, чыгып китә ниһаять, өйдән Ташбака. Карчыгы кычкыра: "Һей, син, аңгыра! Алмагансың ич чүлмәк, чүпрә салырга." Алар өйдән чыкканчы чүлмәкне табып, үтеп китә тагында 1 сәгать вакыт. "Җәтрәк йөр", ди карчыгы, озатып аны. "Килеп җитәр кунаклар, вакыт аз калды. Очып бар да очып кайт, тукталып торма." "Беләм инде", ди карты. "Башны катырма." Чүпрә кайтып җиткәнче тик тормас өчен куя карчык әзерләп бәлешнең эшен. Әзер торсын мичен дә ягарга диеп, мичкә коры утын да куя ул өеп. Самавыр да кайнатып куя шулай ук, Ташбака күренми. Һаман юк та юк. Көтә хатын 1 сәгать, 5 сәгать көтә. Ул арада кунаклар җыелып бетә. Килә куян иң алдан, аннары төлке, кереп җитә кыштырдатып, күршесе керпе. Ул керүгә 1 сәгать үтте дигәндә, килеп җитә шуышып, әкәм-төкәм дә. Ташбака юк та юк, һаман күренми. Утыралар кунаклар, нишләргә белми. Шулай аның кайтканын бик озак көткәч, үтеп көзге озын кич, кара төн җиткәч, инде артык көтүдән чыкмас дип эш, кайтып китә кунаклар. Ашамый бәлеш. Хатын ирнең кайтканын төн буе көтә. Көтә торгач үзе дә йокыга китә. Кайтмый ләкин Ташбака иртәгәсендә. Үтеп китә шулай ук 3нче көндә. 4нче көн дигәндә хатын борчылып, карап кермәкче була өеннән чыгып.
Тик чыгуга ишектән ябынып шәлен, күрә чаттан иренең кайтып килгәнен. Шүпрә салган шүлмәкне куенга тыгып, кайтып килә ди теге. Шундый ашыгып. Аяклары бөтенләй тимиди җиргә, үзе мескен баткандый шабыртма тиргә. Үтмәгәндер бер сәгать, күренүенә килеп җитә Ташбака ишек төбенә. Һәм туктап тормыйча шул кайткан көйгә кирип китмәкче була тиз генә өйгә. Тик бусага аркылы атлыйм дигәндә, абына да шап итеп ауа идәнгә. Кулындагы шүлмәге тәгәрәп китә, шүлмәктәге шүпрәсе түгелеп бетә. Һей, имгәк, ди хатыны. 4 тәүлек йөреп алып кайткан шүпрәңне бетердең түгеп. Әйтә шунда Ташбака җилкәсен кашып. Ашыктырма дип сиңа әйттем мин, карчык. Син минем әйткәнгә салмадың колак. Җәтрәк булды, җәтрәк дип тордың мыгырдап. Каушаттың бит җитмәсә, каршы ук чыгып. Менә шулай була ул, йөрсәң ашыгып. Вы слушали сказку «Ташбака», авторство Ахмед Исхак по мотивам польской народной сказки. Больше интересных аудиосказок, книг, уроков по татарскому языку на сайте проекта Әйдә онлайн. ozatlyk.org/әйдә. Изучаем татарский вместе.